Бүгін жұмға 26 март эфирда Соба телевидениесі. Отна информацион программасы студиясында сізні мен Райля Ғайләвені сәлемлейм. Хайырлы кеш. Өтіп барушы отнаның мұхим вақиғалары біздің ижад түркімі әзірләген хабарларды. Ең әлік, ең мұхимлары хақында қысқаша. Соба районы мәдәниет хезмәткәрләре Казанлылардан соң икенче урында торалар. Һөнәри бәйрәмнәрен алар республика җитәкчелеге белән зурлап билгеләп үттеләр. Бала төп пассажир каникуллар чорында иминлек ныклы контрольдә. Акция 30 мартка кадәр дәвам итә. Сагындырган ярминкәләр, тансык карга боткасы, Собалылар Нәүрүз бәйрәмен каршы алды. Ә хәзер барсы турында да тулырак. Мәктәп укучыларының язгы каникулы. Бу көннәрдә мәктәп, гимназия яны машиналар агымы халык шауыннан бераз тынып тора. Шулай булуга да карамастан, юл иминлеге сагында торучылар бу чорда да уяулыкны югалтмый. Республика күләмендә 17 мартта башланган язгы каникуллар профилактика чарасы кысаларында бала төп пассажир акциясы үтә. Ул 30 мартка кадәр дәвам итәчәк. Бу көннәр аралыгында мәктәп, балалар бакчаларына илтүче юлларда ЮХИДИ инспекторлары рейдлар уздыра. Алар белән безнең иҗат төркеме дә эшләп кайтты. Иртәнге сәгать 8 ярты балалар бакчасына килүнең иң актив вакыты бу. ЮХИДИ инспекторлары машиналарны рәттән туктатып, закон бозу очрагын ачыклый. Үрнәк гаиләләргә махсус бүләкләр тапшырыла. Без балаларның куркынычсызлыгына бик зур игътибарлык бирәбез. Минем үземнең гаиләдә 2 бала үсә. Берсе 5 яшьлек, берсе 8 яшьлек. Алар үзләренең махсус утыргычларына утырып йөриләр. Утырасылары киләме балаларның үзләре ничек? Алар уже яшьтән үк шуңа өйрәтелгән. Алар шуны тиеш дип беләләр һәм утыруга үзләре үк башта апайсы сеңлесен эләктерә, аннары үзен эләктерә. Ответственно карыйлар. Денис Офицеров 4 бала атасы, шуның өчесе балалар бакчасына йөри. Кресло есть для всех. С самого рождения это самое важное, потому что аварий очень много бывает, и очень много детей страдает из-за того, что они не пристегнуты, из-за того, что они не в детских удерживающих креслах. Вот. Для нас это важно. Поэтому мы о детях заботимся, об их безопасности. Гөлнара Сагыйтованың 9 баласы бар. Махсус утыргыч минем бәхеттән барлыкка килде ди ул. Балаларын үзегенә йөрткәч, аның уңай ягын гына күрә. Безнең инде 18 яшькә хәлек 6 бала тәрбиялибез. Бүгенге көндә детсадка 2 бала йөри, икесе дә креслога утырып йөри. Мәктәпкә йөрүчеләр дә бар 3 бала. Аның икесе креслога утырып йөри, тагы берсесе креслога утырмый. Ә үзегез руль артында ничә ел? Руль артында бер 15 ел бардыр инде. Районда ел башыннан исәпләгәндә бүгенге көнгә кадәр балаларны махсус креслога утыртмауның 40-тан артык очрагы ачыкланган. Рейд барышында бер закон бозу очрагы теркәлде. Нарушили пункт правил 22.9 правил дорожного движения, статью 12.23, часть 3. Перевозка детей без детского удерживающего устройства до 7 лет на заднем сидении. Балаларның куркынычсызлыгына салкын караш, аяныч хәлләргә китергә мөмкин. Кызганычка каршы без уйлаган бәхетсезлекнең чынга ашкан вакытлары да бар. Бу 21 елга чыккач бер юл һәлакәте булды балалар белән. Әлеге бала һәлак булды. Мин инде игътибар бирәм, әтәнләргә балаларның урындыкка утыртып, ремнән тагып йөртүләр өчен. 2021 елның 2 аенда Татарстан Республикасында балалар катнашында 61 юл һәлакәте теркәлгән. Аларда 4 бала үлә, 63 тән җәрәхәтләре алган. Иң кызганычы моңа без өлкәннәр гаепле. Акциянең максаты әти-әниләргә дә, балаларга да аңлату эше алып бару. Бүләкләр дә файдалы, балалар аны сөенеп кабул итә. Балалар бүләкне һәр вакыттагыча инде сөенеп кабул итәләр. Аларга ничектер күңелле, безгә дә күңелле, алар инде кагыйдәләрне үтиләр икән. Безгә күңелле, без бит аларга нарсына шундый матур китаплар, яктылык кайтарыш фильмнар бирәбез, әти-әниләрне әйтик, памяткалар күңелле кабул итәләр. Язгы каникуллар профилактика чарасы 30 мартка кадәр дәвам итәчәк. Аның кысаларында алган мәгълүмат һәм киңәшләр өлкәннәр өчен гомерлек булырга тиеш. Гражданнар оборонасы ул сугыш, табигать һәм техноген характердагы гадәттән тыш хәлләрдә халыкны саклау яки саклауга әзерләнү буенча чаралар системасы. Халык та бу сүзнең асылын шулай аңлый. Вакыйгаларны ничек бар шулай кабул итәргә һәм аларга һәр чак әзер булып торырга кирәк. Байлар сабасында 1-2 апрель көннәрендә эвакуация өйрәнүләре узачак.
Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча баш идарәсенең халыкны гадәттән тыш хәлләр зонасыннан эвакуацияләү буенча өйрәнүләре оештырылып килә. Безнең районда аның алдагысы 2015 елның ноябрь аенда булды. Бу вакытта районның гадәттән тыш хәлләргә әзерлеге уңай бәя алган иде. Ә инде аның алдагысы бу елның 1-2 апрель көннәрендә үтәчәк. Шушы уңайдан үткән җомгада гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре районга килеп, өйрәнүләргә әзерлек буенча практик һәм методик булышлык күрсәттеләр. Өйрәнүләр вакытында Саба аграр көллияте базасы штаб ролен үтәде. Эвакуация кабул итү пунктлары җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары, сәркәтипләре, мәктәп директорлары белән инструктив шөгыль үткәрелде. Гражданнар оборонасы хезмәтләренең эвакуация чараларын оештыруга әзерлекләре турында документлар өйрәнелде. Авыл җирлекләрендә яшәүчеләрне вакытлыча җыелу урыннарында каршы алу, урнаштыру, исәпкә алу, алга таба кай җирләргә җибәрергә кирәклеген билгеләү, аларны эвапунктларга озатуны оештыру мәсьәләләре каралды. Әлеге өйрәнүләргә әниләр, бәбиләр бүлмәләре, медицина пунктлары махсус әзерләнеп куелган иде. Ихтибар, һава тревогасы, химик атака дигән сүзләрдән соң кешеләр саклану урыннарына барырга тиеш. Анда ут булмаса шәмнәр, азык-төлек тупланган коробкалар булу шарт. Мондый өйрәнүләр халыкны хафаландыру өчен түгел, әтләсән инди хәлләргә әзер булып тору күнекмәләрен булдыру өчен гамәлгә ашырыла. Көтелмәгән хәлләргә алдан ук аяк киенеп кую бер вакытта да зыян итми. 1-2 апрель көннәрендә байлар сабасында гадәттән тыш хәлләр министрлыгының чираттагы эвакуация өйрәнүләре узачак. Моны һәрберегез белеп торыгыз. Сәнгатькә, җыр-моңга гашыйк, бик күп талантларны ачуда ярдәм итүче һөнәр ияләре 25 март көнне һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп узды. Сүзебез матур традицияларны саклап, аларны яңартып, халыкка тәкъдим итүче мәдәният хезмәткәрләре хакында. 23 март көнне аларны Саба район мәдәният йортында хөрмәтләү тантанасы булып үтте. Чарада Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов, Татарстанның халык артисты Салават Фатгыдинов һәм башка мәртәбәле кунаклар катнашты. Халыкка бәйрәм бүләк итүче һөнәр ияләре бүген үзләре тәбрикләнә. Районда барлыгы 300 мәдәният хезмәткәре бар. Файда кунакларны мәдәният йортлары, китапханәләр каршында эшләп килүче түгәрәкләрнең бай күргәзмәсе, иҗат берләшмәләренең чыгышлары каршы ала. Җитәкчеләре Рөстәм Заһидуллин докладында бу өлкәдәге уңышлар, үзгәрешләр хакында чыгыш ясады. Иң сөендергән яңалык Саба районы мәдәният бүлеге Казан шәһәреннән кала республикада 2нче урында. Эшләү өчен максат булса, калган эшләргә була. Шурыннарыбыз безнең якты һәм җылы. Авария хәлендәге бер генә объектыбызда юк. Уртача хезмәт кадрларыбызда Аллага шөкер 28 меңнән артык. Ул узган ел безнең 27200 сум. Мәдәният бүлегенең еллык бюджеты 20-нче елда 170 миллион сумны тәшкил итте. Бюджетның артуы әлбәттә чыгымнарның ремонтлар, музыка уен кораллары һәм сәхнә костюмнарына алдагы елга карата күбрәк тотылу белән аңлатыла. Мәсәлән, 2021 елда кичкенә генә булган Кренне урында 50 урынга исәпләнгән клуб, Сатышта менә 300 урынга мәдәният йорты төзелде. Шыңар мәдәният йортына капиталь ремонт ясалды. Олы Арташ авыл клубына яңкырма эшләнеп ремонт ясалды. Шәмәрдән Югары Шытсу Иштуган, Кызыл Мишә, Иске Икшермә, Олы Яз, Иске Мишән, Шекше, Иләбәр, Күйек, Олы Арташ, Кеше Кибәше, Мәртин Сабай, Урта Саба, Урта Нырты, Шәбия Шүрше район мәдәният йорты Лесхоз музеена, Шәмәрдән сәнгать мәктәбендә барлыгы 22 мәдәният учреждениесендә төрле дәрәҗәдәге ремонтлар башкарылды. Ремонтлар белән бер рәттән материаль базаны да баетуга күп игътибар бирелде. Мәдәният күп тармаклы өлкә. Музей, китапханә, мәдәният йортлары һәм авыл клублары үзешчән сәнгать коллективларында кулашлый. Тантанада бу өлкәнең 4 хезмәткәренә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннехановның рәхмәт хаты тапшырылды. Сезнең менә инде хезмәтегез ул бүгенге көндә шулхәтле дәрәҗәле, шулхәтле сыйфатлы. Без сезне гел үрнәк итеп куябыз башка районнарга да. Безнең рейтингта сезнең шушындый иң югары ноктага җитү ул
Sizin hizmetinizin zor neticesi, big zor rahmet sizge. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының мәдәнияттәге казанышлары өчен күкрәк медаленә Собай авылы клубы мөдире Дания Хакимова белән район китапханәсенең укучыларга китапханә хезмәте күрсәтү бүлеге мөдире Йылдыз Гарипова ия булды. Мәдәният өлкәсендә 31 ел эшләгәнемә һич кенә дә үкенмим. Хезмәтемне дөрес бәяләгәннәр өчен җитәкчеләргә бик зур рәхмәтлемен. Тантанада министрлыкның мактау кәгазе, Россия Федерациясе мәдәният хезмәткәрләре, һөнәр берлегенең мактау грамоталары да бирелде. Иң яхшы эшләүче мәдәният йортлары, авыл клублары, китапханәләр арасында Югары Симет мәдәният йорты, Иләбәр авыл клубы, Улы Кибәче авыл китапханәсе беренче урынны алды. Яхшы күрсәткечләргә ирешүнең төп сәбәбе дип авыл халкы белән, яшьләр белән, авыл җирлеге белән, мәктәп, ясли балалар бакчасы белән эшләүне, берлектә эшләүне саныйм. Һәм аларга чиксез рәхмәтемне белдерәм. Тагын да шулай бердәм булып, берлектә шушындый мероприятияларны оештырырга язсын дигән теләктә калам. 2020-2021 елларда иң күп үзенчәлекле чаралар үткәрүче авыл мәдәнияте һәм клуб хезмәткәрләре арасыннан Шикша авылы мәдәният йорты мөдире Ләйсән Хисматова белән Кырбаш авыл клубы мөдире Надежда Черненко тәбрикләнде. Бу өлкә һаман үсештә. Хөкүмәт бирер дип көтеп яшәми. Узган ел гына да мәдәният йортлары түләүле хезмәтләрдән 1 миллион сумнан артык табыш алган. Бүләкләү тантанасыннан соң алар хөрмәтенә Татарстан Республикасы юл хәрәкәте иминлеге дәүләт автоинспекциясе хезмәт коллективы һәм Мәдәният университетының иҗат төркеме тарафыннан әзерләнгән концерт тәкъдим ителде. Аның барышында кунакларга Марат Әхмәтов мөрәҗәгать итте. Безнең мәдәният хезмәткәрләренең алган язмышы хукук сакчыларының белән бер инде. Бөтен дөнья туарылып ял иткән вакытта аларга һәр чак эшләргә туры килә. Менә бүген сезнең үзегезгә хезмәт күрсәтәләр инде. Сез ял итә торган көн. Бисмиллаһи менә елның бер көне шулай туры килә сезгә. Әлбәттә республикабызда менә булай сезнең һөнәр ияләре буларак хезмәтегезне шулай лаеклы бәяләп, аны менә матур бәйрәм үткәргән авыл районнарына әлбәттә ишеткәнем юк иде. Менә Рәис Нургалиевич янына килгәннән соң һәр елны нидер бер яңалык күреп битәсең. Авыл хуҗалыгында эшләгән вакытта да инде һәр яңа технология, инде үзгәрешне Рәистән күреп бөтен республикага кертә идек. Ул техникамы, трактормы, терлекчелеге, башкасымы дигәндәй. Һәм менә Бисмиллаһи мәдәният хезмәткәрләр бәйрәмнәре була икән дигәнне сездә беренче тапкыр күрдем. Üç-dört yıl elek bir de jırauşlar yok ya, biyuşçiler yok ya, dürüstten yok ya. Onlar bugün jırılar biyler. Bunda biz zor kolektif hep almadık. Bizim 60'tan artık artistler. Hemen hatta yanıdan 27 kişi hazırlıyız. Şunun için barbar tegeriş etkeninde человек творческий во всем и в работе тоже. Талантлы, үз эшләренең чын осталары булган мәдәният хезмәткәрләребез кешеләргә яктылык, мәрхәмәт шаткылары өләшә, матурлыкны күрергә, бәяләргә өйрәтәләр. Алар мондый бәйрәмнәргә меңләтә лаек. Бу атна башыннан Сова җирендә тулы хокуклы яз тантана итә. Нәүрүз бәйрәмен каршыладык, карга боткаларыннан сыйландык, ярминкәләрдә йөреп кирәк яракларыбызны да кайгырттык. Узган шимбә менә шундый күңелле вакыйгалар белән гөрләп үтте. Сез моңа безнең алдагы хәбәрне карагач, тагын бер кат инанырсыз. Йөк тиягән техникалар ыгызыгысы, халык ташкыны, тирә-якка таралган хуш ис, ярминкәне озатып бара торган төп алшартлар. Соба үзәгендәге ярминкәләрне язын айруча да көтеп алалар. Халыкның мал туарга әзерләгән азык запасының кимүгә табан борылыш алган мәле, кош-корт, чебешләр алыр вакытлар да якынлашкан чак. Шуңа пешәне, саламы да, икмәге дә бүген бер сүз белән әйткәндә урага үтә. Халык бик актив, икмәкне сорыйлар. Менә арпа сатам, 9 сумнан сатабыз. Күпләп алалармы? Менә нәрсәгә дип алалар? Хәшибияргә кирәк дип алалармы халык? Кемдер бер капчык ала, кемдер 4 ала, кемдер 10 ала, төрлечә. Ярминкәләрнең иң төп үзенчәлеге монда җирле җитештерүчеләр үз товар продукциясын тәкъдим итә. Сөт, май, сыр, казылык, ит барысы да үзебезнекеләрдән. 16 төрле продукция яп чыктык үзебезнең. Халык продукцияны бик яратып ала. Халык менә күргәнебезчә бөтен фермерларның, бөтен эшмәкәрләрнең әйберләрен бүген бик яратып сатып ала.
Biz bu ярмаркаларны бик көтеп алабыз инде. Ярминкәдә итне бер генә урында саттылар. Юсуф Аладнан фермерлар Ирек белән Илшат Тухватуллиннар бер баш мал шалып алып менгәннәр. Хәләл итне чират торып алып та бетерделәр. Итнең бәясе килограммына 320-360 сумны тәшкил итте. Мясо мне здесь очень нравится, вкусное, домашнее. Потом молоко молочное, очень вкусное, качественное. И потом еще сырные продукты будем брать. И если будет, яйца домашние. Ярминкәдә йомырка безнең күзгә чалынмады. Язын тавыклар да ял итеп, ялкауланып китә бит. Бәлки шуның галәмәтедер. Ә менә соба инкубаторы тавык, үрдәк, каз, күркә түшкәләрен мулдан алып чыккан иде. Менә үзебезнең инкубаторның продукциясын бик шатып алабыз инде ел сайын. Анда хәләл бит инде бөтен әйберләре, бөтенесе ошый. Менә күркә итләр алып чыкканнар, күркәләр, шуларны алабыз. Кеше белән аралашабыз, бик көтеп алабыз ярмаркаларны. Бакча эшләре кем әйткәндәй тау артында түгел. Хәстәрен бүгеннән күрергә кирәк. Суганга һәркемнең дә ихтыяҗы бар. Бу суганнар Голландиядан килә, Нидерланддан алып кайтам мин буларны, китерәләр миңа. И бу суган елның-елында погоданың матур булуына карамастан, яңгырлы булуына карамастан, ул урожайсыз калдырмый. Бу сорт собаларда сыналган, шуңа бүген ышанычлы дип чират торып алдылар. Шермей бу. Эре бер генә суган үсә, эре булыр. Бер насибәсез калган җитмәсәгездә бу суган әйбәт урожай бирә. Кулы үстерәсез. Менә берәр кило узынчасында кызылы булса кызылын да алам. Кукмара өйек башлары соба ярминкәсендә әле беренче тапкыр. Аны җитештерүчеләр үзләре алып килгән. Яңалык белән кызыксынучылар сынар өчен сатып алучылары да булды. Наски кирәк бит инде, аларга да кирәк, тем более булар үзләре чыгара, үзләре эшләй бәйте. Килгәнегез бар иде мәле сезнең? Пока килгән булмагандар. Юктар, мен укып кына беләм, менә алып карайсым килә инде, алып карап Білербіз, білсек анағы көкмараны қыңына алырбыз. Сәудәләр олашыр, әлхамдуллахи бара. Біз біріншісін келеміз, менә үзебезнең носкиларны, біз производительләр носкиларыбызны алып килдек. Менә монда шкатулкалар бар, салфетницалар, уенчыклар, менә шундый продукция белән килдек. Гомумән сәүдә рәтләре бүген товар төрлелегеннән сыгылып торды. Пешкән ризык, төрле тәм-томнар, бал, барысы да халык ихтыяҗындагы продукциялар. Аларны Соба райпосы һәм җирле эшмәкәрләр тәкъдим итте. Хәят хатын-кызлар клубының активистлары, уңган хуҗабикәләре дә бүген бик матур сәүдә иттеләр. Безнең сатышта үзебезнең сыер фермасы бар, гаилә фермасы. Без 12нче елдан бирле эшләп киләбез. Быел инде біз инде сырларга да күчтек. Сырларны үзебез хәләл закваскалар ярдәмендә җитештерәбез. Ассортимент безнең Аллага шөкер көндән-көн арта дип тә әйтергә була. Башта инде без бер төрле генә сыр эшләсәк, хәзер инде безнең 8 төрле сырыбыз бар. Biz үзебез на заказ пахлава пешерә башладык, крымская пахлава. Бу рецептны әнкәй Ташкенттан өйрәнеп алып кайткан һәм без монда туганнарга пешерә башладык. Кеше сорый башлагач на заказда пешерә башладык. Сәүдә рәтләрен ары килеп учаклар алыштырды. Бүген Нәүрүз бәйрәме дә бит әле. Шуңа оешмалар иртәнге 6-7дән учаклар ягып җибәргән. Иртәнге сәгать 8гә казаннарда боткалар куерган иде инде. Җәмәгать давай ботка ашарга килегез, ботка пеште. Әзер. Сабагаздан карабудай боткасы пешерәбез. Нәрсә тәмле булуы нәрсә дә дип инде. Вакытында салуда бөтен әйберсен. Кирәгенчә. Чын күңелдән, күңел биреп пешерүдә. Нәрсәләр салдыгыз? Карабудай, 2 төрле тушенка, сыер майы, суган, кишер кыздырып салдык менә. Иттә салганга күрә бирәк тә тәме булай икән. Ите дә бар. 2 төрле тушенкадан ат һәм сыер итенә тушенка. Соба газ, Соба электр шелтәре, Соба аграр көллияте учаклары янәшәсендә район мәдәният йорты хезмәткәрләре дә үз учакларын тергезгәннәр. Алар бүген 3 казан асканнар. Инде иртә белән җыелганчы килеп, менә утыннар ушага ягып җибәрде, кызлар менә су ташыды. Аннары инде кайнап чыккач менә салдык боткаларны, тиздән пешәчәк менә һәр инде бу тирәдә халык җыелачак, тәмле ботка шачаклар менә шундый итеп, бәйрәмнең менә шушы боткада инде үзенчәлек бер ям кертеп җибәрә бәйрәмгә. Чөнки инде ул безнең Нәүрүз бәйрәме бит борын-борынгыдан менә шулай итеп йөреп боткалап, ярмалар җыеп боткалар пешергәннәр, борынгыдан калган инде ул. Менә без шушы
традицияны инде бузмыйча сакларга тырышабыз. Нәүрүз бәйрәменең төп сые һәр Казанда да бик тәмле булып пешкән иде шул. Ите дә бар, мое да. Урамда, учакта пешкәнгә тәме дә телеңне йотарлык. Карга боткасы һәр кемнең күңеленә хуш килде. Яше карты, баласы чыгасы рәхмәтен әйтеп авыз итте. Бәйрәмнәр искиткеч, боткасы бик тәмле. Дөрестән дә халкыбызның инде бик матур көтеп алган бәйрәме. Менә бик матур оешкан. Менә бүген әле газавикларның боткаларын ашап торабыз. Бик тәмле пешергәннәр. Эшләр бик матур бара, боткалар бик тәмле. Менә шушындый матур бәйрәм безнең бүген. Язның бәйрәме, беренче бәйрәме, Нәүрүз бәйрәме шулай бит. Менә бәйрәм бик күңелле генә рәвешле башланып китте һәм дәвам итә дип әйтәсе килә инде. Менә бик тәмле генә боткалар пешергәннәр, ботка ашыйбыз. Бөтенләй икенче төрле әйтә торган түгел. Менә өйдә болай ук пешереп булмый торгандыр мөгаен. Менә бик тәмле ботка, шул хәлле тәмле итеп пешергәннәр. Әле ите дә бар даже. Менә без бүген Нәүрүз бәйрәменә килдек. Бик тәмле боткалар пешергәннәр. Менә бер ай боткасы. Бөтенләй икенче төрле учакта пешкәч, бөтенләй икенче төрле тәмле. Сумкалары тәмле сыйлар белән тулган, тамаклары тук, бәйрәмгә килүчеләр ипләп кенә сәхнә тирәсенә җыела башлады. Район мәдәният йорты хезмәткәрләре җыр-моңнары, биюләре белән концерт программасын башлап җибәрде. Сәхнә гөрләп торды. Янәшәдә спорт уеннары җанланды. Оешма предприятиеләр күп итеп бүләкләр әзерләп кызыклы ярышлар оештырдылар. Аларда балалар да, өлкәннәр дә бик яратып катнашты. Елгада ир-атлар командалары арасында итекле футбол гөрләде. Җиңүләр белән бәйрәм бик матур итеп узып китте. Шул көннән Сабада тулы хокуклы яз тантана итә инде. Ә хәзер спорт темасына булган хәбәрләребез белән чыгарылышыбызны алга таба дәвам итәбез. Узган атнада Байлар Сабасының спорт комплексында су асты көймәсе диңгезчеләре көненә багышланган татарча көрәш бәйгесе узды. Ул 3нче ел рәттән оештырыла. Тулырак алдагы хәбәрдә. Россия хәрби диңгез флотының су асты көймәсендә хезмәтчеләр көненә багышланган көрәш ярышларына парад әзер. Ярышларның тантаналы ачылышында районыбызның башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов, спорт һәм яшьләр бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров һәм хәрби диңгез флоты ветераннары катнашты. 20-30 елга әйләнеп кайтсак, безнең үскәндә мондый шартлар юк иде. Көрәш белән шөгыльләнергә, төрле спортлар белән шөгыльләнергә, менә шуны истә тотып, инде сезгә гелдә шушы үзегезгә якын булган спорт төрен сайлагансыз икән, шушы спортларны тугры калып, шушы гелдә шөгыльләнеп, хәрәкәтләнеп яшәргә кирәк. Инде хәрәкәтләнү дигәндә, сез инде барыгыз заманда басып торучы бөтенегез дә сау сәламәт, менә шул сау сәламәт булу белән сез инде үзегез икеләтә бәхетле. Башкарма комитет җитәкчесе Сабантуй газетасы призына узган көрәш ярышы буенча Татарстан беренчелегендә катнашып, призлы урыннар яулаган егетләребезне бүләкләде. Үз авырлыкларында Нияз Халиуллин, Язнур Гарипов беренче, Халил Латипов, Артем Варламов икенче, Динияр Хәспиев өченче урыннарга лаек булган. Җиңүчеләрне әзерләгән тренерлар да билгеләп үтелде. Диңгезче ветераннарга да рәхмәт хатлары тапшырылды. Су асты көймәсе диңгезчеләре көненә багышланган татарча көрәш бәйгесе 3нче ел рәттән үткәрелә. Балалар үзләренең хезмәт итеп кайткан абый, әтиләре кебек, бабайлары кебек кешеләрне шушында күрәләр, шушы ветераннарны, һәм алар шушы көрәш белән үзләренә шул кадәр чыныгып алалар. Хәрби хезмәттә кайсы гына төренә барсаң дагы саулык, тазалык, көч һәм хәтта дустыңны гына түгел, душманны җигалырлык күнекмәләргә өйрәнә белү бу бик әйбәт хал. Менә безнең спорт комитеты дагы районның, һәм без ветераннар дагы яшьләрнең шушындый спортны яратып, физик яктан нык булып, чыныгып, хәрби хезмәткә әзер булып барулары безне бик сөендерә, һәм без менә бу турнирларны киләчәктә дә оештырырга тырышырбыз. Башта келәмгә балалар бакчасына йөрүчеләр чыкты. Иң яшь көрәшче Ульяс авылыннан Зиннур Хуҗахметов булды. Турнирда 11 үлчәү авырлыгында 100гә якын көрәшче бил алышты. Биредә районыбыз көрәшчеләреннән тыш Кукмара, Теләче, Балташ районнарыннан килгән спортчылар да ярышты. Көрәш белән 5 яшь шөгыльләнә. Мин Кукмараның Зурсагыр авылыннан килдем. Мин бүген Саба районында җиңү яуладым. Мин Гилмутдинов Искәндәр, мин Кукмара районыннан килдем. Миңа хәзер 9 яшь. Мин бүген Саба районында җиңдем. Көрәшне хәрби диңгез флоты ветераннары бик кызыксынып күзәтте. Көрәшчеләр нәселеннән булган Вакыйф Җәләлиев заманында көрәшнең 7 төреннән мәйдан тоткан. Яшьләргә теләгән шул, без инде теге
элекке шекелі бізде үскенде спорт заллар жоқ енді өзіміз шанағап өзіміз шағыланып шойтып күрешіп кеткен кісілер. Но күреш бойынша енді дондықты призларны көп алдық енді біз күрешкенде теге шүпірәге қазіргі шекелі машиналар жоқ. Шоға бірі ешлер тұрсындар, күрешсіндар. Тағы шоны қайтасы келе, ол бүтін яқтан, физик яқтан шанағу, ол қортайы біткенше керек нәрсе. Нәтижелерге келгенде 3-ші орын Симет, 2-ші орын Собабаш, 1-ші орын Соба командасы егітлеріне берілді. Соба Арена спорт сарайының ишекләре бу көннәрдә ябылып та тормый диярлек. Биредә ярыш, турнирлар, көндәлек шөгыльләр берсен-берсе алыштырып кына тора. Узган атнаның бик мөһим спорт чарасы да нәкъ менә биредә оештырылды. Районыбызда өстәл теннисы буенча 19-нчы ачык шәхси команда бөтен Россия ярышы үтте. Соба Арена спорт мәктәбендә өстәл теннисы буенча 19-нчы Ашык шәхси команда ярышларында республика районларынан 2009 елда һәм оннан соң туган үсмерләр Россиянең иң көчле теннис осталары көч сынашты. Россия Федерациясы һәм Тайсырның атказанган урманчысы, Октябрь революциясы һәм почет билгесе орденнары кавалеры Нургали Минниханов истәлегенә үткәрелүче бу ярышларның географиясы елдан-ел арта. Быел мәсәлән уенчылар арасында Улан-Удэ, Уренгой, Мәскәү, Воронеж өлкәләреннән килгәннәр иде. Вывесены расписание всероссийских соревнований, и мы, команды, увидели достойный турнир и решили приехать показать свои способности, умения. В команде 4 человека. Тренер, мастер спорта Кирилл Валерьевич Воробьев, Кирсанов Сергей, мастер спорта, и мой сокомандник Колесников Дмитрий. Здесь встретили шикарно, предоставили автобус, довезли до зала, показали. Шикарные условия для зала, очень много места, очень хорошее покрытие для движения, условия хорошие для жилья. Прям предоставили все, спасибо большое организаторам. Уеннар бик киеренке төстә үтте. Һәр уенчының күңелендә җиңү тойгысы яшәсә, соңгы нәтиҗәләр көттүреп алынган мизгелләр ул. Шәхси зачетта үсмерләр арасында Сабадан Булат Миннебаев 1-нче, Ранил Миннебаев 2-нче, Сафина Фәйзетдинова 3-нче урыннарны алды. Россиянең иң көчле теннисчылары арасында Сабадан Динара һәм Саиди Исмаиловлар катнаш разрядта уйнап җиңү яуладылар. Ялгыз разрядта исә Саиди Исмаилов финалда Мәскәү өлкәсеннән халыкара класслы спорт мастеры Александр Шибаев белән уйнавы җанатарларның көчле алкышлары астында барды. Бу уенда Шибаев көчлерәк булып чыкты. Ә менә Саиди Исмаилов көмеш медаль иясе булды. Авыл районнары командалары арасында Соба теннисчылары быел да 1-нче урынны яуладылар. Регионнарның саны арта, ясын беләсез инде. Менә узган ел пандемия булмады инде. 30-нчы быел 20-нче тапкыр булырга тиеш. 18-нче турнирда 23-24 регион бар име. Шуның өчен мастер исеме бир булмыйдыр призерларга. Менә хәзер бу көндә 25 регион, инде менә парныйда, монда инде беренче теге одиночныйларда мастерлар катнаштылар кирәк түгел, менә парныйларда инде мөмкинлек бар мастерны алырга. Яндар әйтеп китәргә кирәк, күрдегез, нихәтле районнардан балалар килә, яшь балалар, алар үсә, алар тырыша, алар уйный. Мен үзем чыгышта әйттем инде, хәзер сине бик күп сөйлиләр. Хәзер цифровизация, роботлар булачак, эш урыннары бетәчәк. Мин әйтеп киттем инде, роботлар барыр, теннис уйнашак түгел. Бу бит үзенчә бу мастерларга нергә бу бит инде эш урыны. Шуның өчен монар тырышырга кирәк, машиналарга кирәк, моның алдагы нәтиҗәсе бар. Аерым әйтеп китәргә кирәк, бар менә шулай булып чыкты инде безнең әти исеменә бу турнир елдан ел багышлана, һәрберсе үзенчә үзенең әтисен күреп исәмме, ул юкмы, барыбер ничектер менә бу турнир әтиләр турниры дип әйтик инде шуның өчен. Шулай булды бит, һәрбер әтигә мондый турнир уздыры булмый, шулай килеп чыкты безнең әтинең исемендә. Шуның өчен бу әтиләр турниры. Шуның өчен менә шул балаларның исем башында булса, зурларның, шуның өчен аның менә шундый игътибарлык булырга тиеш. Бу
көндә безнең өчен бик зур вакыйга, безнең семья өчен. Безнең семьядан, әнидән, үзебездән, Рустам Нургалиевичтән, Рәис Нургалиевичтән без бик зур рәхмәт әйтәбез оештыручыларга. РСФСРның һәм ТСРның атказанган урманчысы Нургали Миннеханов истәлегенә балалар, яшь үсмерләр һәм өлкәннәр арасында шахмат буенча районара турнир 24 март көнне Лесхоз урта мәктәбендә үткәрелде. Легендар урманчының үзенең дә яраткан бу спорт төре районыбыз җирлегендә елдан-ел популярлаша. Турнир катнашучыларының да географиясе киңәя. Республика районнарыннан килгән спортчылар сафына казанлыларның да килеп кушылуы дәрәҗәне тагын да арттыра. Нургали урманнары безгә кил дип шакырып тора, кызларны туганнар. Үз артыннан шаулап урманнары үсеп калган данлыклы урманчы Нургали Миннехановның яраткан спорт төре шахматчы дусларны Лесхоз бистәсенә җыйды. Аларны менә шулай җыр-моңнар белән каршыладылар, җылы хатирәләр белән сәламләделәр. Без рәхмәтле Нургали Миннехановның зур тәрбиясе өчен һәм аның уллары безгә биргән тәрбия белән без аларның кул астында эшлибез. Біз алардан да зур үрнәк алып яшибез дип әйтәсе килә. Һәр вакытта да Нургали Миннехановны искә алабыз. Ул инде шахматны яратадыр, теннисны яратып тормаса да, аңа да аның спорт белән бик нык шөгыльләнәдер. Менә инде мин ул чорларда главный җине булып эшләдем. Һәр вакытта да әйтәдер инде ул сәгатькә генә карыйдыр иде. 5 тулар, 8 туларга 5 минутта килеп капка төбенә алып китәргә тиеш яны. 5 минут кала 12 туларга кайтып җиткерергә тиеш. Сабага чыгып Шагай бабайлар белән шахмат уйный торганы инде ул. Саба районында шахматка мәхәббәт тәрбияләү юнәлешендә киң колачлы эшләр алып барыла. Бүгенге көндә районның һәр мәктәбендә дә түгәрәкләр оештырылган. Укучылар 1нче сыйныфтан анда йөреп, тренерлар кулы астында шахмат серләренә төшенәләр. Бу уенда үзләрен тапканнар инде даими ярышларда катнашып, шарланалар, урыннар яулап, канатланалар. Бүген актив мәктәпләрне ярышларның ачылу тантанасында ук билгеләп киттеләр. Аларга истәлек бүләкләре белән бергә Лесхоз питомнигыннан ылыслы агач үсентеләре бирделәр. Районара турнирга 218 катнашучы килгән. Алар Казан шәһәреннән һәм республиканың Арча, Балтач, Спас, Кукмара, Мамадыш районнарыннан. Иң кечкенә уенчы София Мөхәммәтовага 3 яшь, иң өлкән Хәмид Мөхтәсимовка 76 яшь. Алар икесе дә Саба районыннан. Ярыш регламенты буенча уеннар бакча яшендәгеләр, мәктәп укучылары, ир-ат, хатын-кызлар һәм иң көчлеләр арасында барды. Җиңүчеләр сафында үзебезнекеләрне, ягъни сабаларны барласак, укучылар арасыннан Шәмәрдән лицейыннан Зилә Кәримуллина белән Әмир Хисматов, Саба гимназиясеннән Альбина Харитонова 3нче урыннарны алдылар. Хатын-кызлар арасында 3 призер да сабалар. Татар икшермәсеннән Рамилә Нургалиева 1нче, Саба башкарма комитетыннан Илүзә Солтанова 2нче, Явлаштаудан Марсилә Шакирова 3нче урынны яулады. Ирләр арасында да 1нче өчлекне Саба уенчылары исемнәре тулыландырды. Алар бойлар сабасыннан Илназ Газизуллин, Салават Габдрахманов, Мингәрдән Альберт Вәлиуллин. Ветераннар арасында Эзмәдән Алсу Гарипова, Явлаштаудан Мулланур Мусин 1нче, Олы Арташтан Гөлнур Хабибрахманова, Икшермәдән Зөфәр Мөхәммәтшин 3нче урыннарга ия булдылар. Һәр катнашучыга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Ә инде номинациядә җиңүчеләргә дипломнар, акчалата призлар да бирелде. Шахмат турнирына инспектор Ябык акционерлык җәмгыяте һәм Саба урман хуҗалыгы җаваплыгы шикләгән җәмгыятьләре иганәчелек итте. Лесхозның Наратбыз сараенда хоккей буенча хәйрия турниры үткәрелде. Аны байлар сабасының тынычлык урамында төзелеп килүче мәчет төзелешенә үзләреннән матди ярдәм керткән шәхси эшмәкәрләр оештырды. Турнир катнашучылар өчен дә, уеннарны күзәтергә килгән җанатарлар өчен дә мавыктыргыч, күңелле узды. Иңелек бозга чыккан командаларны сәламләп, аларга имгәнүләрсез уеннар теләп, Саба мөхтәсибәте яшьләр бүлеге җитәкчесе Алмаз хәзрәт Галимҗанов сүз алды. Ул Коръән сүрәләре укыды. Вакытсыз вафат булган хоккейчылар 1 минут тынлык белән искә алынды. Ярышта ветеран, Вымпел, Ястреб, Мишабаш, Явлаштау, Шәмәрдән командалары көч сынашты. Нәтиҗәдә 1нче урынны Шәмәрдән, 2нчене Мишабаш, 3нчене Ястреб командалары яулады.
Командаларга дипломнар тапшырылды. Уенчыларга турнирның матур истәлеге итеп түбәтәйләр бүләк ителде. Узган көннәрне районыбыз тарихына менә шундый вакыйгалар белән узатабыз. Бүгенгә атна информацион программабызны төгәллибез. Сез безнең чыгарылышларыбызны экраннарда күрсәтелгән сылтамалар аша үзегезгә уңайлы вакытта интернет чыганаклардан карый аласыз. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы бездән аерылмагыз.